Саба Дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Суда, һавада, коры җирдә илебез чиген саклаучылар быел үзләренең 100 еллыкларын билгеләп үттеләр. Журналистикага беренче адым балалар иҗат үзәгендә серле каләм конкурсы булып үтте. Китап галим, телсез мөгаллим район китапханәсендә әдәби манзара проекты старт алды. Быел 28 майда Россия Федерациясында Шик буе гаскәрләре оешуның 100 еллыгы билгеләп үтелде. Шик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән якташларыбыз да әлеге дата уңаеннан район үзәге байлар сабасында очраштылар. Шик буе гаскәрләрендә хезмәт итүчеләр иң элек мәңгелек ут янына килде. Бер-берсе белән күрешеп, аралашып, хатирәләрне яңарттылар. Аннары бәйрәм чарасы Саба район мәдәният йортында дәвам итте. Шик буе гаскәрләрендә хезмәт итүчеләрне Саба район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов котлады һәм Шик буе гаскәрләренә 100 ел медален башта өлкән буын вәкилләренә тапшырды. Аларның берсе Киек авылыннан килгән Рауил абый Әхмәтовка 88 яшь. 1950-54 елларда Монголия ишегендә кавалерист булып хезмәт итә. Мен армиягә киткәнче тракторда эшләдем. Трактор белән кызыксындым. Армиягә Шик буен алдылар. Армиягә барып китсәм, анда кавалериягә эләктем. Ул вакытта кавалеристлар саклыйдыр. Без Тау-Таш арасында Монголия белән игарада граница сакладык. Беренче көндә башта үчеп кабылды. Үчеп дигән нәрсә көн бик эссе, ул июль айларында башта үчепне уздырдык. Аннан соң заставаларга җибәрделәр. Шик буенда 3 елда 7 ел хезмәт иттем. Чөнки ул вакытта кешеләр сугыштан соң иде. Кешеләр беткән сакларга. Аннан соң безнең министр Бери дигән кеше булды. Ул бер ител булды илдә. Шуның аркасында дигәләр инде. Чемоданны тоткаш кайтарга дип, демолизация чемоданны тоткаш кире куеп, тагы 4 ай хезмәт итәргә туры килде. Саба авылыннан килгән Хәбиб Рахман абый Зарипов та өлкән яшьтә. Ул 1954-1957 елларда Төньяк Корея шикләрен саклый һәм аның улы Илдарга да Шик буе гаскәрләрендә хезмәт итәргә туры килә. Минем Корея границасында хезмәт иткән инде. Корея границасы иң кыска границаларның берсе. Ул анда бер генә застава тора. 19 километрлы граница инде ул. Бу Приморский край, Хасанский районга керә инде. 54 елда китеп, 57 елда кайткан. Отличный пограничник знаклары бар, отличный стрелок. Благодарность письмалары бар. Мин уйнап үстем, минең знаклары белән югалттым. Уйнап үзем 86-дан 88-га хәтле Еврейский автономный областьта Биробиджан шәһәрендә учебкалар узып, Дежнева заставасында хезмәт иттем. Бу шәһәр кай тирәдәге? Бу Хабаровский край, Еврейский автономный область, город Биробиджан. Чек бузучылар булды инде ул. Кытай ягында да, безнең яктан да. Кытай границасы ул бит инде тыныч граница, например, анда граница уза Кытай границасы яннан Амурның Кытай яры буенча. Алар рәхәтләнеп балык тотып, монда безнең ярларга чыгарга курыкмыйлар инде. Алар өчен аларга штраф бик аз бирелә. Без аны тотып кайтабыз даган. 1-2 көн шунда заставаның урыны бар иде. Ямушада бикләп, караулап торабыз да инде. Дөрес кенә передавать итәсең инде нигә Кытайга. Татарстан Республикасы хәрби комиссариатының Саба һәм Теләш районнары буенча җитәкчесе Фәнис Закиров та Шик буе гаскәрләрендә хезмәт итүчеләрне тәбрикләп үтте һәм юбилей медальләре тапшырды. Районда төрле елларда Шик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән 300-гә якын кеше бар. Шик сакчыларының очрашулары исә алдагы елларда да булачак. Шушы көннәрдә Казан Аграр университетының урман хуҗалыгы факультетында укучы чит ил студентлары Саба урман хуҗалыгына экскурсияга килделәр. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Урманнар кешелек дөньясының иң зур хәзинәсе. Урман кешеләрне туендыра да, җылыта да, яшәтә дә. Безнең табигатыбыз искиткеч бай. Татарстан урманнары турында бик еракларда, дөнья читендә дә беләләр. Казан Аграр университетының урман хуҗалыгы факультетында дөньяның төрле кыйтгаларыннан килеп укыйлар. Чит ил студентлары биредә чын урман үстерүчеләр булып җитешә. Шушы көннәрдә Татарстанның атказанган урманчысы профессор Харис Мусин җитәкчелегендәге студентлар Саба урман хуҗалыгына экскурсияга килделәр. Зур иркен автобустан төшүгә алар әниләр турында җыр башкарды.
Әни сүзе дөньяда иң кадерле сүз. Аны һәр телдә дә яхшы аңлыйлар. Урман да шушындый татлы сүз диләр студентлар. Кунакларны Саба урман хуҗалыгы җитәкчелеге баллы шәк-шәк белән каршы алды. Директор Васил Гыйзатуллин, Миша авыл җирлеге башлыгы Азат Гатиятуллиннар кунакларны сәламләп, данлы Саба урманында бүген сезне бик күп төрле яңалыклар көтә диделәр. Казанга килеп укучы студентлар Татарстанның табигатен яраталар. Аның Аллаһ тарафыннан шушы җирдә яшәүчеләргә зур бүләге дип саныйлар. Безнең аграрный университетта бик күп төбәкләрдән, бик күп чит илләрдән килгән студентлар белем ала. Монда бар бухгалтерлар да, экономистлар да, урманчылар да, агрономнар да, механиклар да, җир төзелеше буенча да белгечләр. Менә алар битеме килгәндә үк җырлап килделәр. Безнең бер татар халкы белән казак халкының әниме дигән җырын без бит бер барыбыз дагын. Харис Мусин студентларга урман серләрен аңлату, аларны белемле итү өчен генә түгел, ә илдә, дөньяда, халыклар арасында дуслык мәсьәләсенә дә җан атып йөри торган кеше. Мондый чаралар әле киләчәктә дә булыр дип ышандыра ул. Менә үзләре дә әйттеләр, бу чараны һәр елны менә шу май айында уздырырга кирәк. Яннан соң әле аларның үзләренең фикерләре бар. Алар без бүтән уку йортларында моңа җәлеп итә аларбыз. И как менә ниндидер менә шлет формасында зур иттереп күрсәтеп, бу бит инде безнең халкыбызның менә татар халкының, Татарстанда яшәүче халыкның бөтен халыкларга да тигез карау, дуслыгын күрсәтә. Икенчедән инде күрсәтергә әйберебез бар, казанышларыбыз бар. Күп кеше дус табылырга мөмкин. Казанышы чәй эчертергә мөмкинлеге булмаска мөмкин. Әмма бөтен әйбер бар, Аллаһка шөкер. Шулардан фикер йөртеп уйлаганда берләштерергә кирәк. Дус булсыннар, тату булсыннар. Күбесе, может быть, яшәргә дә калырлар, аларның андый фикерләре бар. Цель приезда – ознакомить студентов зарубежных стран, которые у нас обучаются, вот с таким чудом, как Сабинское лесничество, Сабинский лесхоз, показать центр селекционный, дендропарк показать. Наши студенты, которые обучаются в нашем факультете, а он существует уже 17 лет, они здесь частые гости. В общем-то, ездим мы фактически 2 раза в год сюда. Обязательно привозим первокурсников, которые поступают. И самое приятное, что здесь наши ребята не только обучаются, но и здесь работает очень много наших выпускников. Практически 30% наших выпускников нашли свое призвание здесь. Булачак урманчылар Саба урман хуҗалыгының иң сихри урыннарында булдылар. Беркем дә соклануын яшермәде. Саба районында эшләп килүче техник иҗат берләшмәләре эшчәнлегенә нәтиҗә ясалды. Балалар иҗат үзәге каршындагы майданда фестиваль гөрләде. Традицион техник иҗат фестиваленең максатлары бик зур. Мәктәп укучылары арасында инженерлык һәм иҗади конструкторлык юнәлешендә фикерләүгә кызыксыну уяту, аларны фәнни техник иҗатка тарту тора. 2017-18 уку елында техник иҗат өлкәсендә район укучыларының уңышлары шактый. Робототехника, юнир, скиллс, авто, ави, суды модельләштерү, еш уйлап табучылар олимпиадаларында актив катнашып, җиңүчеләр булдылар. Гомумән, республикада шул исәптән Саба районында техник иҗатка зур игътибар бирелә, район мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров. Техник иҗатка инде безнең районда гына түгел, республика буенча да күп игътибар бирелә. Соңгы елларда финансирование бик күп булды. Безнең районда үстәмә менә оешмалар ярдәме белән дә шушы түгәрәкләр эшчәнлеге финансировать ителә. Һәм һәрбер мәктәп үзләрендә кешесе специалисты булуга карап, төрле направление буенча түгәрәкләр алдылар һәм бүгенге көндә уңышлы гына эшләп киләләр. Республика буенча ярышларда урыннар, беренче урыннар, икенче урыннар, өченче урыннарыбыз күп. Булар инде шушы түгәрәкләрнең эшчәнлегенең күрсәткече булып тора. Килдебәк урта мәктәбе укучысы Инсаф Шаманов бик тә үзенчәлекле, утыргач тирбәлә торган кресло ясаган. Инсафның әтисе Нәкый бабый да төрле эшләнмәләр ясаучы иҗади кеше.
Инсаф технология фәне буенча республика олимпиадаларында да уңышлы катнашып призлы урыннар яулый. Саба районында олимпиадасында җиңүче булдым инде. Менә Татарстанда катнашканда региональ этапта призер булдым. Әтием үзе булай балтастаса, алдан ягыннан да булышлар бик күп булды инде. Әтием Шаманов Нақип Кашипович, менә укытучым булай Мухарланов Рустам Ринат абый инде. Аның яктан да булышлар бик күп булды. Мондый зур эшләрне бер үзеңә башкарып чыгару бик авыр. Күбе әйберне үзем эшләде, менә бу теге утыра торган җирләренә килгәндә аларның каркасларына үземә кырга туры килде, чөнки материалны эшләү бик авыр минем өчен инде. Ул яңа булып тора әлегә. Яңа адым инде минем өчен. Шуңа күрә ул Арташтагы Илгизар абыйга төшәргә бирде мине аны. Ул теге эшләр белән күп заниматься итә, шуңа күрә ул әйбәтрәк бирде дип уйладым инде. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе укучылары да кызыклы эшләр тәкъдим итте. Мәсәлән, кертә торган җайланманы эшләүгә шактый акыл кеше кергәне күренеп тора. Икшермә кадет мәктәп интернатында исә авиамодельләштерүгә зур игътибар бирелә. Казан авиация институтында эшләгән Юрий Усов үз эшенең фанаты ди коллегалары. Шикши тип мәктәбе укучылары Ризат Хусаинов һәм Айтуган Галимов җыйган мини-трактор күпләрдә кызыксыну уятты. Алар аны әле яңа гына җыеп бетергәннәр. Эшлисе эшләре шактый диләр. Әле кичәгенә чыктык бу тракторны, шул бүгенгә әзерләндек инде. Тагын утларын ярым куясы бар. Исем уйлап бетерәсе бар әле. Ничек булыр инде? Монда эш күп әле. Нәрсә генераторлар куярга кирәк. Утлар килергә кирәк. Моның төбәсе булмый, бу шул авыл хуҗалыгында бакчалар сукаларга, тырмаларга, шундый эшләргә, печән ташырга, шуларга кирәк була инде. Техник иҗат юнәлешендә шөгыльләнүче укучылар үзләренең кызыксынучанлыклары, активлыклары белән аерылып торалар. Бәйгеләрдә катнашу да иҗади эзләнүне таләп итә. Монда инде робототехника килгәндә, менә без күрәбез. Сәләтле балалар мәктәбенең робототехникасын аларып килгәннәр инде Arduino платформасында эшләнгән җайланма. Бу инде робототехниканың тагындагы алга китешле бер платформа. Ул инде бара научный буларак. Анда уже икенче телдә языла ул программа. Һәм более научный булып бара инде ул үзен. Калганнар монда инде выставочный роботлар. Безнең бөтен робототехника бил бара ярыш булып. Робот кондер задание кушып, у нас эшләргә тиеш. Анда безнең инде роботлар в основном выставочный. Техник иҗат фестиваленә тәкъдим ителгән эшләр күпләрдә кызыксыну уятты. Төрле бәйгеләрдә катнашып, җиңү яулаган укучыларны һәм аларның укытучыларын Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Фестивальгә концерт номерлары да ям истәде. Бу атнада серле каләм конкурсы җиңүчеләре билгеле булды. Бу хакта тулырак Әлфия Мөбаракова сюжетында. Әлеге конкурс районыбызда быел 10нчы тапкыр үткәрелде. Аны каләм тибрәтергә яратучы укучыларыбыз көтеп алалар, үзләренең язмалары белән катнашалар. Әлеге конкурс Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановның матди ярдәме белән үтсә, аны яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге оештыра. Инде безнең районда 10 ел дәвамында үтеп килә. Башка еллардан аермалы буларак быел серле каләм бәйгесе районның читенә чыкты дип әйтергә кирәк. Монда инде безнең район, Саба районы балаларыннан тыш, монда бүген катнаша Теләче, Әтнә, Балташ районыннан катнашучылар. Инде алар бер рәттән шушы Саба балалары белән башка район балалары үзләренең көчләрен сынап карый алалар. Без инде башка район балалары янында үзебезнең балаларны тикшереп карый алабыз. Менә шундый яңалык инде быел. Без бу бәйгене, 10нчы бәйгене район ара серле каләм бәйгесе дип атарга була. Бу бүгенге бәйгедә инде безнең 70тән артык эш килде. 50дән артык участник катнашучы дип әйтергә кирәк. Безнең елдан-ел каләм тибрәтүчеләрнең эшләре яхшыра, аларның осталыклары арта, компетентный жюри тикшерә аларны. Инде алга таба да Саба районында шагыйрьләр, журналистлар, язучылар булыр дип өметләнеп калабыз. Быелгы конкурс алдагы еллардан аермалы буларак, укучылар монда үз осталыкларын мастер-классларда күрсәттеләр. Бер-берсе белән аралаштылар,
район газетасы һәм Саба дулкыннары телерадио компаниясында журналистлар белән таныштылар, очраштылар, студияның эшчәнлеген күзәттеләр. Казан Федераль университетының татар журналистикасы кафедрасы мөдире профессор Васил Гарифуллин исемен йөртүче әлеге конкурста быел Саба районыннан гына түгел, тирә күрше районнардан да укучылар катнашты. Аның географиясы әнә шулай елдан-ел арта бара. Мәктәп гәҗитләренә аерым, наркотикларга каршы көрәш, сәламәт яшәү рәвеше темаларына һәм иҗади язмаларга нәтиҗәләр ясалганнан соң укучыларның журналистикага ничек тартылуларын аңларга була иде. Мин ел сайын барыбер дә дулкынланып кайтам инде. Беренчедән туган якта булгач, шушында кем әйтмешли иҗат канатлары куелган бит инде шушы редакциядә. Саба редакциясында Сабада бик күп була идек. Мәктәптә укыганда да, шуңа күрә Саба инде минем өчен икенче ватан шикелле. Булай да дулкынланып кайтам инде балалар белән булгач бигрәк тә. Чөнки алар безнең киләчәк бит инде, безнең алмаш. Соңгы елларда менә балалар өчен төрле конкурслар республика күләмендә дә, аннары бөтен Россия күләмендә дә шактый артып китте. Менә бу серле каләм инде электән дә эшләп килгәч, бу конкурс шушы зур бәйгеләргә бер әзерлек кебек карыйм мин аны. Менә шу серле каләмдә катнашкан балаларны инде төрле жюри конкурсларында эшләгәч, аны язучылар союзы үздерә торган Илхам конкурсында да күрәм. Аннары Мәгариф министрлыгы үздерә торган Туфан Миннуллин конкурсында анда шулай журналистика номинациясе да бар. Анда да бар балаларның эшләре һәм башка төрле конкурсларда шулай ук менә алтын каләм бит инде безнең атаклы шулай ук балалар өчен уздырыла торган конкурс. Менә шушы серле каләмдә катнашкан балалар инде үзләренең иң әйбәт эшләре белән барыбер дә аерылып торалар, башка районнардан килгән һәм шактый гына призлы урыннар да алалар, җиңеп тә чыгалар. Шуңа күрә серле каләм инде безнең өчен дә кирәк, теге булачак журналистлар, кадрлар әзерләү ягыннан алып караганда һәм балаларның үзләре өчен дә, укытучылар өчен дә кирәк дип саныйм. Өметле һәм киләчәктә чын журналист булырлык укучылар барлыгы менә шушындый конкурсларда күренә дә инде. Без укыган, мәктәптә укыган чорларда барыбер дә балалар өчен шундый кызыклы конкурслар бик сирәк була иде. Я булмый дәрәҗәсендә. Безне инде һич югы шул район газетасы редакциясында елга бер тапкырмы булса җыялар иде. Анда да бөтен хәбәрчеләрне инде ул карты да, яше дә дигәндәй, менә яшьләр өчен махсус андый чаралар оештырылмый иде. Хәзер алар бик күп. Кичкенәдән теге иҗат белән мавыккан бала өчен инде ул бигрәк тә кирәк. Һәм әлбәттә ул бу конкурста катнашмаса башкасында катнашыр иде, башкасында күренер иде. Ул булган талант, булган сәләт барыбер бәреп чыга инде ул. Васил Захит улы гомерен татар журналистикасын үстерүгә биргән кеше. Менә бу конкурсның байлар сабасында ныклап эшләве, аның ел сайын үтүе әлбәттә сөендерә. Мин тагын шуны әйтәсем килә, аның теге башында тора Ватан Татарстан газетасында эшли инде ул, шулай Саба ягы кызы безнең Рәсимә Галиева, аның инициативасы белән алып барыла бу эш. Авыр, катлаулы шушы конкурсны оештыруда. Шуңа күрә мин инде аңа рәхмәтемне әйтәсем килә, Саба районы хакимиятенә зур рәхмәтемне белдерәсем килә, мәктәпләргә, укытучыларга, балаларны әзерләгән, балаларның үзләренә, әниләренә дә инде шушындый уттай кызу эш вакыты ул, мәктәптә уку вакыты. Шуңа да карамастан, менә эштән аерылып, укудан аерылып, алар шушы конкурста катнашалар һәм менә быел 10нчы тапкыр булгач инде без аны үзенчәлекле дә итеп оештырдык. Гадәти конкурсларда балалар киләләр дә бүләк алып кайтып китәләр, яисә анда карап кына утырып. Безнең бу 10нчы конкурста балалар инде тагын бер тапкыр килеп, осталык мәктәбе уздылар, үзләре эшләп карадылар, мастер-класслар уздылар. Ягъни үзләр бер-берсе белән аралаштылар, үзләрен күрсәттеләр. Шул яктан да кызыклы, үзенчәлекле булды һәм инде тагын бер тапкыр барлык оештыручыларга рәхмәтемне әйтәсем килә һәм уңышлар телим балаларга иҗатта, тормышта, укуда һәм гомумән барлык өлкәләрдә дә. Конкурста катнашучыларның берсе дә бүләксез калмады. Мәктәп гәҗитләре арасында беренче урынга Шәкре урта мәктәбе укучылары чыктылар.
Наркотикларга каршы көрәш номинациясында беренче урынга Икшемә кадет мәктәбеннән Зөлфәт Дәүләтгәрәев лайык булды. Ә инде сәламәт яшәү рәвеше номинациясында беренче урынга Шәмәрдән лицейыннан Булат Гомәров лайык булды. Гран-при Тимершек урта мәктәбе укучысы Дилә Шәгәбиевага бирелде. Конкурс тамам һәм конкурс башланды. 2019 елның май айында аның 11-сенә йомгак ясалачак. Укучыларыбызга иҗат уңышлары теләп калабыз. Китап галим, телсез мөгаллим. Район китапханәсе 100 еллык юбилеен каршы алырга әзерләнгән көннәрдә китапханәчеләр, китап сөючеләр арасында әдәби манзара дип исемләнгән проектының премьерасын тәкъдим итте. Әдәби манзара дип исемләнгән әлеге үзенчәлекле проектны барлыкка китерү район үзәкләштерелгән китапханәләр системасы җитәкчесе Ләйсән Билалова һәм аның кул астында эшләүчеләр идеясы. Бу әле беренче тапкыр гына үтә һәм әйтергә кирәк, тамашачыны үзенең сюжеты кызыклы борылышлары белән җәлеп итә. Бүген бездә Әбрар Кәримуллин исемендәге район үзәкләштерелгән китапханәсендә бик матур чара уза. Ул әдәби манзара дип атала. Бу чараны уздыру теләге миндә инде күптәннән яши иде. Чөнки китапны сөючеләр, китап укучылар бик күп. Китапны укыгач фикер алышасың, башкаларның фикерен тыңлыйсың килә, аны башкаларга җиткерәсе килү теләге көчле. Ә менә бүген без нак китап укыган, китап сөйгән, гомер үз тормыш юлларын шушы укучыларга, кешеләргә рухи хәзинәне җиткерүдә ормый-талмый хезмәт куйган китапханәчеләр арасында алар белән берлектә менә шу матур чараны уздырырга җыенабыз. Бу чараның максаты безнең халкыбызның рухи хәзинәсен, әдәби әсәрләрне, татар язучыларының әсәрләрен халыкка җиткерү. Безнең инде район үзәк китапханәсе ачылуга быел 100 ел тула. Ул 1918 елда кичкенә генә сарайда башланып киткән, 230 китаптан башланып киткән китапханә бүгенге көндә инде үзебезнең фондта безнең хәзер 346 мең фондыбыз бар, китапларыбыз бик күп, Аллага шөкер. Һәм инде шушы 100 еллык уңаеннан бездә бик күп матур эшләр планлаштырыла. Әдәби манзара циклы ул безнең шуларның берсе. Һәм без инде әдәби марафон игълан иттек. Ул Саба китапханәсенә 100 яшь хэштеги белән үткәрелә, һәм анда теләгән бөтен кеше катнаша ала. Җиңүчеләрне бүләкләрдә көтә. Яңадан безнең китапханә каршында беренче клуб эшли, һәм инде аның иң актив Миша дулкыннары. Бүгенге көндә анда шигърият белән кызыксынган, язучылык эше белән шөгыльләнгән райондашларыбыз килә, шигырьләрен укыйлар. Бүгенге көндә җыентык чыгару шөгыле белән мәшгуль үзләренең иҗат әсәрләрен туплап. Һәм инде алар белән берлектә без яңадан шушы әдәби иҗатка балаларны тарту максатыннан Ана йөрәге дип исемләнгән шигырь конкурсы да игълан итәбез. Ансы инде безнең 1 августтан 1 ноябрьгә кадәр узачак. Бу конкурсларда актив катнашырга чакырабыз райондашларыбызны. Әдәби кунакханә җанлы әңгәмә, фикер алышу, тәҗрибә уртаклашу формасында үтте. Бу үзенә күрә имтиханны да хәтерләтә. Китапханәчеләр ни дәрәҗәдә язучы, шагыйрьләрнең иҗаты белән таныш, алар хакында ниләр беләләр. Әсәрдән алынган бер җөмләне тыңлагач, алар авторны атарга тиеш иде. Бүгенге чарада Кибәче югары Симәт Иләбәр авылы китапханәчеләре җавап кайтарды. Китап укучыларга пропагандалау максатыннан китапханәче бит инде пропагандалаганчы үзе белергә тиеш әдәбиятны. Шушы үзебез укыган китапханәчеләргә яратып тәкъдим итә торган китапларыбызга анализ ясап, аларны эшләлекләрен ачып биреп, китапханәчеләргә шушы бик күңелле генә чара була дип уйлыйбыз инде безгә алдан. Шушы тапшыруда булачак әдәбиятләрнең списогы бирелде инде. Бу спискта безнең классикларыбыз да бар. Һәм бүгенге көндә китап укучылар тарафыннан яратылып укыла торган хәзерге заман әдәбияты, яшь язучыларның әдәбиятләре дә бар. Без бу китаплар белән таныш. Без буларны укып чыккан китаплар иде. Яңадан бераз искә төшердек инде. Китапханәчеләр актерлыкта да сынатмады. Берсеннән-берсе кызыклы театраль күренешләр чараның тагын бер мөһим өлешен тәшкил итте. Районның мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин әлеге проект дәвамлы булсын һәм моның белән генә тукталып калмыйча, тагын яңаларын да барлыкка китерергә кирәк дип ассызыклады. Балаларның җәйге ялын үзенчәлекле итеп уздыруны да бурыч итеп куярга кирәклеген әйтте. Татар халкы инде ул элгелектән укыган, сез аны беләсез, Сова халкы бигрәк тә укымышлы халык. Моның турында безнең бик күп язылган да, бөтен кеше белә дә.
Менә хәзерге вакытта самый шушындый вакыт бик каты прогресс электрон төрле сайтлар, төрле ниләр килеп кергән компьютерлашкан заманада кеше вакытлыча гына китаптан читтә китеп торган чакта менә безгә инде зур йөкләнә халыкны китапка тарту. Безнең Мәскәүдә дә булган бар. Россиянең күп шәһәрләрендә шәһәрләр күпме олырак, развитыйрак, шуның хәтле кеше күбрәк укый. Ул бездә дә нәкъ шулай булачак инде, Алла үсә, чөнки бу электрон китаплар алар бер көнлектер дип уйлыйм мин. Чөнки ул элегелектән халык укыган китап. Укырга тиеш и үзеңнең кулыңа тотып укый икенче инде ул. Шушы хезмәтегездә сезгә уңышлар, иң мөһиме. Хөкүмәтебезгә зур рәхмәт, менә китапханәләрнең әле соннарын кыскартабыз дигән сүз юк. Бу арада гына китапханәләрне саклап калып, яңа китаплар кайтып торып, эшегез барса, без хөкүмәткә рәхмәт берез. Һәм инде әлбәттә сезгә эш урында бит утыру гына түгел, анда үзеңнең хезмәтеңне яратып, тиешле дәрәҗәгә җиткезеп эшләргә. Китап белем шишмәсе дип юкка гына әйтмиләр. Кеше никадәр күп укыса, мәгълүмат кабул итеп алса, шул кадәрле мәгърифәтле була. Һәм бу искерә торган мода түгел. Безнең инде көн саен китап укучылар белән аралашып торабыз. Безнең инде Рәмзия Габдулхакованың китапларын бик яратып укыйлар бу ел. Һәм инде Айгөл Әхмәтгалиеваны бик күп сорала. Ул менә яңа гына да алдырттык әле район хисабына, район җитәкчелеге ярдәме белән алдырылды ул китаплар. Кем шигърият ярата, Гөлсә Батталова белән кызыксына. Менә шуңа күрә кемгә нинди язучы ошый барсы белән дә. Шулай ук классик язучылар, менә без аларны бүген кертек, Аяз Гыйлаҗев та укыла, Мөхәммәд Мәхтиев та кабат сорала. Бер укыган кешеләр кабат килеп укыйлар. Шуңа күрә гомумән һәр китапның үз укучысы бар дип әйтер идем. Китапларда язмыш ачысы да, китапларда тормыш, күрәчәк. Китап гаҗәп серле дөнья бит ул. Җанга шифа биреп торучы. Китап сөйгән генә аңлар мине. Аңлар бары китап укучы. Хәзинәләр утравыда синдә, мең сорауга әзер җавабың. Җаныма мин рухи азыкны да китаплардан гына аламын. Китап укып елы ялганнарның күңелендә булмый каралык. Китабын ди, дөрес итеп яшәп, айырырга актан караны. Китапханәчеләр менә шулай үзләре иҗат иткән шигырьләрне дә сөйләде. Алга таба бу проектта китап укучылар Миша дулкыннары берләшмәсе әгъзалары да активлык күрсәтер дип ышанасы килә. Бу атнада Саба гимназиясендә үзенчәлекле чара булды. Тат сорт сем овощ җәмгыятенең генераль директоры Харис Камалиев үзенең чыгышын Коръән сүрәләре белән башлады. Табигатьтә бөтен нәрсә бер-берсе белән бәйләнештә һәм һәрбер үсемлекнең үз үсү, уңыш бирү кануннары бар. Галим агроном Харис Камалиев белән очрашуга мәктәп директорлары, мәктәп яны тәҗрибә участокларында эшне оештыру өчен җаваплы кешеләр килгән иде. Лекция әңгәмәдә безнең якта үсә торган яшелчәләрне үстерү үзенчәлекләренә багышланды. Аларны үстерү генә түгел, куллана белергә кирәклегенә дә басым ясалды. Очрашуда Саба районы имам мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов, депутат, җәмәгать эшлеклесе Фәрит Мифтахов һәм башкалар катнашты. Соңыннан гимназияның бакча участогында яшелчәләр утырту буенча мастер-класслар булды. Кичә 31 май көнне авыл җирлекләрендә эшләүче ирекле янгын сөндерү командалары арасында смотр конкурс булып үтте. Алар ут белән бәйле бәла казалар булган очракта һәрвакыт ярдәмгә ашыгучылар. Техниканың төзек булуы, әлбәттә, мондый вакытта мөһим роль уйный. Район янгын сөндерү бүлекчәсе янындагы майданга 18 җирлектән 15 ирекле янгын сөндерү командасының техникасы килгән. Билгеле сәбәпләр аркасында 3 авыл җирлеге техник карауда катнаша алмады. Сегодня мы на данном смотровом конкурсе, наша задача осмотреть данную технику под их состояние техническое, внешне, узнать, какие проблемы существуют у водителей данных пожарных машин в связи с наступлением пожароопасного периода. Также мы подводим итоги по тушению пожара за прошлый год, с периода мая месяца прошлого года по сегодняшний май. Премируем их за активное участие в тушении пожара, за каждый пожар. То есть и поощряем тех, кто прибыли на осмотр конкурс, и поощряем материальной финансовой помощью тех добровольной пожарной охраны, которые заняли призовые места.
Смотр конкурсының комиссиясында район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та бар иде. Янгын сөндерү техникаларының төзеклеге, чиста, пөхтә буялган булуы, эшкә әзерлеге, су, ягулык белән тәэмин ителгән булуы бәйгедә каралган һәм исәпкә алынган төп критерийлар. Техника бит һәрвакыт әзер булырга тиеш. Бүгенге көндә менә бу смотр конкурсын без үткәреп киттек. Төп максаты инде әлеге конкурсны үткәрү. Без менә яңгын сөндерү техникасын без төзеклеген карап китәбез. Тагын шунысын әйтеп китәс килә, төзеклегенә түгел, булган сорауларны, җирлекләрнең булган сорауларын, шуларны да ишетеп, тыңлап аларны, аларга булыш йөзенә смотр конкурсына инде без киләчәктә шушы сорауларны без чишербез дип уйлыйм. Комиссия әгъзалары иң элек Тимершык авыл җирлегенең Мингәр авылыннан килгән техника һәм аның шоферы Рәсимханов янына тукталды. Җирлек техника белән тәэмин ителгән. Янгын сөндерү гидрантлары Тимершык, Кызылмишә, Мингәр авылларына үзара салым акчасына алып куелган. Сабай һәм Киек авылларына урнаштырасы бар дип сөйләде җирлек башлыгы Айдар Хаҗиев. Бүген 31 май 2018 ел безнең елдаган районда пожарный смотр конкурс булыбызда. Безнең шушы районда пожарный смотр конкурсында 2 техника катнаша. Безнең аның өчен Тимершык авыл җирлегендә пожарный техникалар урнаштырылу өчен мөмкинчелекләр тудырылган. Безнең берсе ЗИЛ машинасы Мингәр депосында тора. Мингәр депосы заманча итеп эшләндерелгән, җиһазландырылган һәм ул инде ел дәвамында җылытылып, утын ягып җылытыла. Икенчесе безнең Тимершык авылында 6 тонна ярымлы бочка урнаштырылган. Аны безнең аерым билгеләнгән трактор тагып йөри. Безнең пожарный часть белән элемтәдә торабыз һәм инде алар безгә шалтырата. Без кирәк чакта анда басуларда печәннәр янгандамы, саламнарга ут капса, хуҗалыкларда янгын чыган икән, ул вакытта без аларны җибәрәбез. Безнең инде җирлектә менә шушы пожарный машиналарның кирәклеге сынап торып тагын ачыкланган факт инде. Иң беренче янгын очраклары теркәлгәндә үзебезгә дәгән күрше-тирә авылларга дагын шушы машиналар иң беренче килеп җитә. Безнең менә бер мисал әйтергә кирәк инде. 27 май көнне Мингәр авылында бер хуҗалыкта салам искерте яна башлый, бакча ягында торган һәм шушы үзебезнең Мингәр машинасы Расим абый килеп, аны тиз арада сүндерә һәм инде хуҗалыкка зыян килми кала. Команда хезмәткәрләренә янгын сөндерү бүлеге җитәкчелеге кызыксындыру бүләкләре дә ясый. Машиналарны тәртиптә тотканнары, янгын вакытында оперативлык күрсәткәннәре һәм конкурска ныклап әзерләнгәннәре өчен җитәкчеләр рәхмәт сүзләре җиткереп премиялар тапшырды. Җиңүчеләр дә билгеләнде. Беренче урында Шытсу, икенчедә Мингәр, өченчедә Олы Шыңар авылы командалары. Байлар сабасында 5 ел дәвамында уңышлы гына эшләп килүче эксперт-сервис оешмасы сатып алучыларын һәм Дулкын радиосы тыңлаучыларын һәр даим кыйммәтле бүләкләр белән сөендереп тора. 5 яшьлек туган көнендә ул клиентлары белән бергә уздырды. Сабалылар эксперт-сервис оешмасының 5 яшьлек туган көненә җыелган. Араларында Дулкын радиосының күңелле сәгать уенында җиңү яулап, бүләк откан, лотерея һәм башка төрле бәйгеләрдә катнашып, призга ия булырга теләүче кешеләр дә шактый. Иң элек аларны сәхнәдә оешма җитәкчесе Алмаз Валиуллин сәламләп, рәхмәт сүзләре җиткерде. Хәзер инде инструментлар сата башладык. Инструментларны да үзебез сайлап, дип әйтергә кирәк, ремонтлап була торган, кулайын, әйбәт бәядән кайтып сатабыз. Аллаһка шөкер. Шул безнең клиентлар арасында сезне көтеп калабыз. Килегез, безгә шат булырбыз. Туган көндә уеннардан тыш җыр, моң, бию дә позитив өстәде. Саба егетләре төркеме берсеннән-берсе матур җырларын бүләк итте. Бәйрәм бүген, аксыда сирик тагын, бәйрәм бүген. Призларның нинди генә юк. Радио эфирда җиңү яулаган Гөлсинә Фәләхова инструментлар җыелмасы, Гүзәлия Ганиева тачка, Лилия Мустафина лобзик, Гүзәлия Башарова электродрель шуруповерт, Сөмбелә Ибраһимова болгарка белән кайтып китте. Безне шундый матур иттереп, шушы уенда катнаштырган өчен иң беренче сезгә, оешмагызга бик зур рәхмәт. 5 ел узган әле ул 5 яшьлек сабый гына булса да, нинди зур күрсәткечләрегез бар. Алга таба да сезгә уңышлар, эшләрегез гөрләп барсын. Ә инде монда бүген бүләк алырга килгән барлык катнашучыларны шулай ук шундый тантаналы бәйрәмдә катнашулары белән чын күңелдән котлыйм. Гаилә бәхете, саулык, сәламәтлек, шулай ук эшләре, тормышлары гөрләп барсын.
Мотоблок сатып алучылар арасында бәрәңге утырткыч уйнатылды. Аңа бойлар сабасынан Рафаил Хайруллин 5000 сумнан артык товар сатып алучылар арасында уйнатылган бензин белән эшләүче печән чапкычка Ильяс Газизуллин лайык булды. Туган көнгә килгән кунаклар арасында да кызыклы бәйгеләр үтте. Җиңүчеләргә призлар тапшырылды. Чыгарылышны спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Аргамак картодромында картинг буенча Идел буе һәм Урал федераль округларының федерация чемпионаты һәм беренчелегенең беренче этабы һәм Урал Идел буе федераль округларының федерацияләре кубогының беренче этаплары тәмамланды. Ярышларның бүләкләү тантанасында Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, узышларның җитәкчесе Игорь Кравченко, районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов һәм башка җаваплы рәсми затлар катнашты. Ярышлар микро, мини, супер мини, Rotex Max 32+, Rotex Max Junior, Rotex Max КЗ-2, КЗ-2 30+ классларында 2 көн дәвамында барды. Барлык җиңүчеләр һәм призерлар диплом, кубок, акчалата премия белән бүләкләнде. Бүген 1 июнь балаларны яклау көне. Күңелле балачак, әти-әни назы, игелеклелек телибез сезгә балалар. Теләкләрегез чынга ашсын һәм җәйге ялыгыз күңелле үтсен. Изге Рамазан айының бүген 17-нче көне. Акшам авыз ачу вакыты 20 сәгать 16 минутта булачак. Ястү намазы 21 сәгать 46 минутта укыла. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.